dostlar. Гафу итегез. Сәлам достар, ничек кәйфләрегез? Туңмыйсызмы? Суык түгелме? Аның каравы бездә кызу көрәш бара. Лайыклы хитның 10 катнашучысы Absolute Hit исеменә көрәшә. Җиңүче иң күп тавыш җыю нәтиҗәсендә билгеле булачак. Шуңа күрә тиз арада Мәйдан ТВ сайтына кіріп, яраткан җырыгыз өчен тавыш биреп чыгабыз. Ә без башлыйбыз. Азали Валиева өчен сәхнә зур әһәмияткә ия. Чөнки әнисе аны җырчы итеп күрергә теләгән. Иҗат дөньясына мин әнием теләге белән килеп кердем. Төшемдә аңа җырларга вәгъдә бирдем. Әниемнең ышанычын акларга хукуклымын ди, якыннарыннан көч тоеп яшәүче җырчы. Әниеңнең теләкләренә без дә кушылабыз, Азали. Şolları bulmay bit elle gel. Seni bilen rahat deyip aytulere. Boş bulmagan demek minin kütülerim. Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün. Nurlara bakıp oturgan sendere sabır gülüm. Benim sabır gülüm. Bәхетле bul bugün. Toyup şatlıklarının her birimizi gelin. Paralar bulalır ul sirek. Senin soluşunu toyam inim yürek. Öndeşmi dursan da bitmin ağlayımın. Dik yanımdan gına gitme canım hayın. Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün. Nurlara bakıp oturgan sendere sabır gülüm. Benim sabır gülüm. Bәхетле bul bugün. Toyup şatlıklarının her birimizi gelin. Oşraşkandı dikken demek boşka tügel. Bunday uçraşular bulmay bit elle gel. Seni bilen rahat deyip aytulere. Boş bulmagan demek minin kütülerim. Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün. Nurlara bakıp oturgan sendere sabır gülüm. Benim sabır gülüm. Bәхетле bul bugün. Toyup şatlıklarının her birimizi gelin. Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün. Nurlara bakıp oturgan sendere sabır gülüm. Benim sabır gülüm. Bәхетле bul bugün. Toyup şatlıklarının her birimizi gelin. Toyup şatlıklarının her birimizi gelin. Раян Садриев тук-та вакыт җырын пандемия вакытында иҗат иткән. Җырның популяр булачагын алдан белдем, чөнки ул безнең яшәү рәвешенә туры килә ди ул. Раянның алдан тою хисе барлыгын белми идек әле. Бу тапшырудан соң бөтен эстрада артистлары җырның киләчәген сорап Раян янына агылыр мөгаен.
аралға бара. Ел артынан юллар кала. Шапкан булабыз гомергә, шапкан булабыз гомергә, вакыт артыннан җитәргә. Тукта вакыт, тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Әй куабыз дөньяны, куабыз без тормышны. Атлыйбыз, йөгерәбез без, атлыйбыз, йөгерәбез без, тутам диеп беләбез. Тукта вакыт, тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Кичә, бүген һәм иртәгә бар уйларны чын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Тукта вакыт, тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Тукта вакыт, тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Алсу һәм Азат Фазыевлар гаиләләрендәге матур традицияләр турында сөйләде. Без ел сайын балалар белән фотосессиягә барабыз ди Алсу. Фотосессиягә әзерләнү үзе бер вакыйга. Киемнәр алу, аксессуар сайлау, урынын билгеләү, ыгы-зыгы, эмоциялар һәм башкалар ди җырчы. Дуслар, үзем дә җырчы буларак әйтәм, шуннан да фотосессия бик чыгымлы әйбер. Кисәгә суга. Урамнарда яна кичке утлар, ашыгып өйгә кайтып киләмен. Көтүп аламын сине акыллым, тәрәзәдә генә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең көйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өйебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Онытыла бөтен арыганым, кайтып кереп сине күрүгә. Бер-беребезне шулай күңелләр, ни арада
яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Урамнарда яна кичке утлар, ашыгы бия кайтып киләмен. Кетті баламын, сені ақылым, тәрәзеде генә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Лайыклы хит тапшыруының күз яуын алырлык шибәр һәм талантлы кунагы Гөлназ Гафурова. Сәлем, исәнмесез? Сәлем Гөлназ, кәйфләр? Әйбәт, шәп. Исән-сау килеп җиттек. Аллага шөкер, рәхмәт. Әле менә октябрь аенда гына тормыш дулкының белән сөйләшеп алган идек. Менә ниһаять сез дә килеп җиттегез. Аллага шөкер, үзем дә мин аны күрүгә бик шат идем, һәм инде ул миңа әйтмичә китте. Телевизор карап утырсам, ул басып тора, сөйләп сөендем. Менә бит, шулай әйтмичә йөримени ул? Йөргәли. Йөрсен, иң мөһиме өйгә кайтсын. Өйгә кайтсын һәм туры юлда гына йөрсен. Менә шул. Әүвәлегә ялкынлы кайнар сәлам. Гөлназ, инде без күбрәк интернетка кагылышлы сораулар бирәбез һәм инде бераз гаилә ниләрендә кузгатып алырбыз дип әйтик. Менә күзәтеп барабыз. Торабыз, бакча эшләрен бик актив алып барасыз. Иҗатны да калдырмыйсыз. Ничек шулай барыса да өлгереп бетеп була ул? Әлхәмдүлиллә, инде теге планлаштыра башласам бер кайда өлгереп булмый. Менә барысын да Аллаһ Тәгаләгә бирелеп эшлибез инде, шул ничек насыйп була, шулай итеп инде көн күрештә дә, бакчада да, гаиләдә дә. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллә. Барысы да бер тигез дигән. Менә әйтик, гаиләгездә вазифалар бүленгәнме? Әйтик, вәли ниләр эшли? Алай бүлешмибез инде, юк, алай бүлеше юк. Алай теге булышырга кирәк булса, миңа да булыша. Аңа кирәк булса булышырга, мунча тизегәндә тегесе монсы мин дә шунда тотып торам. Әйе, тегендә монда йөгерәм инде. Икегез дә бер тигез. Бер тигез. Субханаллах. Сәхнә киемнәрегез менә айрым игътибарга лаек. Анысы өчен субханаллах дип әйтәсе килә. Аларның идеясын кем тудыра? Кем гомумән дизайнер сезнең киемнәр ягыннан? Менә киемнәр ягыннан идеялар күп инде. Безнең башта нинди генә идеялар юк, ә инде аларны чынга ашырырга безнең Татарстаныбызның, Казаныбызның дизайнерлары бар, Аллага шөкер. Һәм инде аларга мөрәҗәгать итәбез. Безнең идеяларыбызны тормышка ашырырга. Менә башка җырчылар сораган булсалар, Гөлназ, менә безгә сез дә тәкъдим итегез әле ниндирәк киемнәр тирәгәндә, мәсәлән, шулай булышкалыйсызмы? Әйтүчләр бармы гомумән сораучылар? Булышам, сораучылар да бик күп, һәм дә инде минем Instagram битемдә мин һәрбер менә кигән киемемне, һәрбер алган, яисә инде идея булган әйберемнең адресларын, кибетләрнең адресларын язып куям, һәм инде халык миңа шуңа рәхмәтле. Сер түгел. Җырчылар, әгәр дә нәрсә киеп чыгарга икән дигән фикер белән йөрисез, рәхәтләнеп Гөлназга мөрәҗәгать итә аласыз. Ул сезгә үз идеясын әйтер. Шулай бит, Гөлназ? Әйе. Instagram аша хәзер үзеңне радиосызда популяр итеп була.
Instagram sizin için нәрсә гомумән? Реклама. Акча эшләп буламы анда гомумән? Һәм ничә подписчигыз бар? Менә әйтеп куйым әле, минем элек бер дә шундый теге менә шундый телефоннар бар икән, нәрсә iPhone дип аталган нәрсә. iPhone та нәрсәләр әле анда Galaxy. Androidлар ниләр? Андый телефон түгел иде. Минем кнопкалы телефон, ул кнопкалы телефонны бакчамда рәхәтләнеп югалтып йөри идем. Аннары миңа вәли әйтә, Гөлназ бар әле, сине эзлиләр, миңа шалтыраталар, эшеңнән таба алмыйлар. Әнием шалтырат, бар әле кызым, сине эзлиләр. Мин рәхәтләнеп яши идем. Ә инде интернетка килгәндә, безне югалтылар. Күбесе каясың сез, нишләп Сізні юғалттық, тұрып, әйе, шуны әйтем, вәлим әйтем, шығырға керек, ұлым әйті, әнием, сен контактта yok, Instagramda yok, бір қая yok, әйді мен сеңа битіңні яза берем, ұлым менің нәшілай тұрып шығарты, үйретті, нәнешік тұршылай 2 елдан артық енді Instagramda. Әнші подписчик бар? 35 мың бардыр, 36 мың мекен. 36 мың? Әйе. Бәт, әлі мен атағым бір жидірні жиге бәке екен. Әмінде әйтәсім келе, ол біздің үшін, артистлар үшін шыннап та площадка деп әйтем инде, мәйдан. Мәйдан біздің тұрмышыбызны, біздің ижатыбызны ашып жіберер үшін. Ашып жіберер, көтәрі яңа жырларыны көрсетіп. Біздің табыр үшін, шулай. Язылығыз Гүлназға, мәйданға. Гүлназ бек зор рәхмәт біздің тапшыруға келгенің үшін. Алға табада көрушілер насип болсын. Һәм инде матур тіләкләр, рәхмәт сүзләрін әйтеп ұстан. Рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен һәм инде шундый мөмкинлек өчен иң беренче әйтәсем килә, рәхмәтемне белдерәсем килә минем тамашачыларыбызга, безнең тамашачыларыбызга, безнең иҗатыбызга битараф булмаганыгыз өчен һәм инде безнең әгәр дә иҗатыбыз, җырларыбыз шаса, безнең өчен тавыш бирергә онытмагыз, бердәм булыйк, бергә булыйк һәм инде Instagramга кушылыгыз, шунда һәр көнне аралашып, бер-беребезгә сәламнар бирербез. Амин, амин, амин. Хәзер дуслар, клип! Үпкәләмә авыр сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. Туры сүзне җаным дөрес аңласын. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайдасы? Үпкәлим шул аңлай инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашыйк булганга, гелеп-гелеп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах.
Кадерледен кадерле бит син миңа Киләчәккә ак бәхетләр тик юра Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма Кадерледен кадерле бит син миңа Киләчәккә ак бәхетләр тик юра Бәхет юлы урап үтсен кайгыны Мәңгелеккә аермасын я Аллах Мәхәббәттән аермасын я Аллах Яшь тамашачылар театрында транспорт бүлеге җитәкчесе булып эшләүче Илгизәр Исламов социаль шелтәрдә гомумән утырмавын әйтте. Ай-ай. Эштән арып кайткач интернетка вакыт калмый. Соңгы вакытта хәтта иҗатка да бик вакыт тими ди ул. Илгизәр абый, Инстаграмда шәхси битегезне ачып карагыз әле сез. Иманым камил, сезгә язылышулар бик күп булачак. Өскіртлеріні сыйық тұман сырған Таллар шыңған сағыз ішіне Әнекәй бүгін никтер ойға шыңған Құтырып яқпаныда мишіне Әнекәй бүгін никтер ойға шыңған Құтырып яқпаныда мишіне Тәрәзәңні қаққан жылы жилдер Инді кеткен
Динар Ульданова гаҗәеп холыклы кыз икән. Әгәр мине нахакка рәнҗетсәләр, дуламыйм да, кышкырмыйм да, ләкин кешегә шул гамәлен икеләтә кайтарам ди ул. Үчле кыз икән бу дип уйламагыз, дуслар. Миңа карата намуслы булсалар, соңгы киемемне дә салып бирергә риза ди Динарым. Менә шулай, Динар белән сак булыгыз. Отларга аттылар янсын диеп, тик янмады, чыктым утлардан. Суга ташладылар батсын диеп, мин батмадым, чыктым сулардан. Йөрәгемдә нәфрәт уянмады, бер кемгә дә ачу тотмады. Аяк чалып, хәтта йыксалар да, абат тордым, ятып калмадым. Яшем әле бүгенгесе белән, артка борылып мин карамыйм. Якын кешеләрем янарымда, киткән кешеләргә мин уфтанмыйм. Балам диеп янып яшим мин, яшәү көче бирде ул җаныма. Барыр юлым җиңел булмаса да, тик син балам, бул син янымда. Авырлыклар булмас, барсын була, җиңеп үтәргә тик ышаныч. Тусын күңелемдә тормышыңны матур итәргә, инде бүтән сөю хисләреңә күренергә насыйп булмас диләр. Бар да булыр, үзең теләсәң. Яшем әле бүген yansın diye. Ренессанс төркемен Анастасия һәм Лидия Илюшкиналар җитәкли икән. Кызлар Россия, Германия, Франция, Италия, Корея һәм Монакода узган халыкара бәйгеләрдә җиңү яулаган. Ой-ой-ой-ой. Без тамашачыга матур музыка гына түгел, искиткеч шоу да бүләк итәбез ди кызлар. Шибәр кызларның уйнавын карап кына калмыйбыз, лайкларда куябыз дуслар.
Илгәргә коясың. Ярар. Сәлам дуслар! Эфирда бүген лайыклы хит һәм сезнең өчен алып баручы Айнур Галлямов. Тукта, Айнур. Бер секундка гына соң калдың да шунда алып бара башладың. Нинди хәл бу, Кара әле малай. Ничек кайфләр? Барда әйбәт. Аллага шөкер. Үзең ничек? Истәнләшик, әтә кулга карап торасың. Мин үзем каушап калдым, мондай хәлне булганы юк. Шуңа күрә бераз сөйләшеп алабыз. Инде син бездә 2 ай элек булып алганың, шулай бит? Ничек соң узган тапшырулардан соң килеп яныңа Айнур без сине карадык, автографлар алучылар булдымы? Андый кешеләр булмады, ләкин бүләкләр килә, менә китаплар, шигырьләр, җибәрәләр, әлбәттә. Димәк, син ханныклап яңа теге сезонга әзерләнеп, яңа җырлар, яңа клиплар иҗат итәсең, име? Әлбәттә, эшләр кайный, яңа җырлар язабыз, клиплар эшлибез, менә тиздән тагын бер яңа клип чыгарачакбыз, Алла бирсә. Яра, клиплар, җырлар турында аңладык. Яраткан шөгылең бармы? Бу менә җырдан тыш. Ниләр белән шөгыльләнәсең? Менә карап торам, фигураң бераз көрәшчегә охшаган, көрәшче түгелме син? Юк, көрәшче түгел. Или диванчымы? Элегрәк көрәшкә йөридем. Хәзер юк инде, хәзер инде моңсуланып, уйланып утырырга яратам, дөресен генә әйткәндә. Нишәт моңсуланырга? Белмим, ул кайфтан тора инде. Кайбер вакыт менә шундый бик менә һава торышы үзгәреп куйса, шулай бит. Тәрәзәне ачасың, салкын, яңгыр ява, аның өстенә кар ишә башлый. Аннары моңсуланып, син уйланып, менә мондыйрак җыр язырга кирәк әле диясең, име? Әлбәттә. Менә дуслар. Каян гомумән илһам аласың син? Дөресен генә әйткәндә, минем барлык җырларымны үзем генә язмыйм. Минем белән бик күп кеше эшли. Айнур Сабирзянов, минем адаш, бик күп җырлар аның белән яздык. Һәм инде безнең Ширмешән районында шигырь яза Галия апа, бик әйбәт шигырьләре, аның шигырьләренә үзем дә көйләр салам. Венера Махмутова көенә һәм сүзләренә язылган җыр җиңел түгел. Менә шул җырны инде хәзер клипка битендә бирдек Мәйдан каналына. Менә бит. Менә шулай. Шуннан да бу юлы син лаеклы хитта җиңел түгел җыры белән катнашасың. Җырның тарихын сөйләп алсаң. Җырның тарихы миңа Венера апа җибәргән иде шул җырны, менә шул җырга. Ну, сүзләрен җибәргән, или көй белән бергә. Көй белән бергә җибәрде, дымка гына ясап җибәрәле ди. Ай. Мин шул дымканы ясый, шул җыр үземә дә шап китте. Шуннан инде Венера апага шалтыраттым. Бу җырны үземә алыйм әле дип, шулай сөйләшеп инде шул җырны үземә алып калдым. Менә бит. Һәм инде Инстаграмга да күчеп алыйк. Менә узган тапшыруда сорау бергәнен ничә подписчигың бар синең дип, язылучың бар дип. Арттымы, күпкә арттымы? Менә шушы арада 2 ай ишендә ничә подписчик күбәйде? Ул вакытта 700 иде, хәзер 850-дән артты инде. Менә бит. 2 ай дәврендә, дуслар, 100дән артык подписчик арткан. Димәк, киләчәгең зур, брат. Белмим, эшлибез инде әкрен генә. Айнур, бигрәк шустрый егет, мишәр инде сразу күренеп тора. 1 минутка гына соң калдым, инде тапшыру ныклап алып бара башлады бит, Айя. Безнең якта шулай. Айнур, шулай да бик зур рәхмәт килүеңә. Һәм инде әйдәле, матур үз теләкләреңне, рәхмәт сүзләрен әйтеп булсаң, үз тамашачыларыңа һәм мәйданнарга. Хөрмәтле дуслар, барыгызга да бик зур рәхмәт безнең өчен тавыш биргәнегез өчен. Һәм инде Илгәргә ничек әйтәле анда, бердән булыйк, дуслар. Бергә булыйк, бердән булыйк. Менә шул. Шулай. Киттек, клип хәзер, дуслар. Buluşam deyip kulun suzganlar yok, Küterirge baskış kuyganlar yok. Üzüm baram yollarını yarıp, Tuttap kalan koy vakıtları, Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күме барулары, Жеңіл түгел мақсатқа ереші, Жеңіл түгел тілек
кешегә серләр ачып булмый, яшерерлек серемдә юк андый. Кемнәр ничек нинди ысул белән күтәрелгән югарыга менгән, җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне күңелгә күмеп барулары, җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Тормышымнан алай зарланганы юк, башкаларга кенелеп караганы юк. Булган бәхетемне читкә чәчмим, барлыгыма риза булып яшим. Җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне күңелгә күмеп барулары, җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Мин ышанам барыбер сынып калмам. Нурислам хатын-кызлар арасында популяр җырчы. Аның иҗатын да бәлки үзен дә яраталар бугай. Үзе бу хакта булай ди: "Миңа калса, игътибар миңа түгел, җырларыма биреләдер. Бер карасаң, миңа ул кадәр игътибар кирәк тә түгел. Җырларым барысы да күңелдән чыга. Димәк, аларны кабул итә һәм аңлый алырлык кешеләр бар", ди Нурислам. Һәр көнне керәсең төшемә, ялмаеп чыгасың тирмәңнән. Чәчеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Чәчеңне җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Артыңнан үләннәр тибрәләр, җемелдәп чыклары коела. Син мине еракка, еракка, еракка чакырдың да кебек коела.
Min dile unutup dünyamını Sin gitken yoklarga yol aldım Zenger gök ufuklar Ufuklar, ufuklar Ardına keripsin yoğaldın Zenger gök ufuklar Ufuklar, ufuklar Ardına keripsin yoğaldın Her günü göresin düşüme Yırak'a dübelgen qarasın Ufukta zur quyaş, zur quyaş, zur quyaş Bağılma yanarsın, yanarsın Ufukta zur quyaş, zur quyaş, zur quyaş Bağılma yanarsın, yanarsın Bağılma yanarsın, yanarsın Bağılma yanarsın, yanarsın Автор башкаручы Флёра Талипова элегерәк мәхәббәт турында җырлар иҗат итсә, соңгы вакытта сәяси темаларга җырлар яза башлаган. Моның билгеле сәбәпләре дә бар икән. Башкортстаннан Чаллыга күченеп килүебезнең башында сәясәт, милли хәрәкәт тора. Милләт һәм тел язмышы мине һәр вакыт борчыды ди Флёра Талипова. Җыры да шул хакта, дуслар. Büyük Tatar yazmışı Asırlar aşa jile Kulgalilerden başlanıp Tuktadım mina kile Büyük Tatar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Kulüpsüz diyen gımer Büyük Tatar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Kulüpsüz diyen Şaşkın paraştan uç çeşit Düşüp taşkın hislerge Allah'san minen suralar Ya aytbizgen işlerge Büyük Tatar yazmışı Dilesen mini kumer İtte bitsin milletime Kulüpsüz diyen Büyük Tatar yazmışı İmgen mi bir yağ
тауыда да Куш ушлап юлдызлар аттан Иң соңғы олаулардан Бейбейік тотлар язмашы Тілесен мені күмір Итте білсін милләтіме Үлімсіз деген ғымыр Бейбейік тотлар язмашы Тілесен мені күмір Итте білсін милләтіме Үлімсіз деген ғымыр Итте білсін милләтіме Үлімсіз деген ғымыр Эх, bir saat vaqt uzganın sezmey kaldım. Sizge de şulay vaqt tez uzdım ol dostlar. Kızganış sabılaşır minutlar kilip jitti. Lakin uzakka tugil, etigel bir atmadan şuşu orunda, şuşu vaqtda sizni qabız selamlarmin. Unutmağız, yaratkan jirşigizga siz meydan.tv saytına kirip, öz tavuşuğuzni bire olasız. Özünüzün saqlağız, en izgi tilekler bilen sizning ilgari. Baka baka.